Bir zaman, dürüs bulsa әгәр, таралган шундый хәбәр. Былбыллар мәктәбе укучылар кабул итә. Комиссия эшли урманда, гаризалар көтә. Бу хәбәрне ишетә әтәч кызы Титибикә. Килә әтисе янына, аңа ялына. Әтием, кызыл кикригем, былбыл буласым килә минем, мәктәпкә керер идем. Бик хуп, ди әтәч. Бу мөмкин эш. Шул мәктәптә укта тукран. Минем күптәнге белеш. Титибикә былбыллар мәктәбенә китә. Комиссия рәисе ябалак, тора да аңа карап, кем син ди? Ни өчен монда урманда укырга телисең ди? Титибикәнең теле телгә йокмый, ни белгәнен тукый. Әйтсәм, әйтием ди. Җырчы минем әтием ди. Әнием дә көй остасы. Көн озын җырлый тибенә. Кыскасы, һәммәбез җырчылар нәселебез. Былбыллар мәктәбенә килүем шуңа менә. Ябалак күзләрен уйната, туқранга карый. Әтегесе әйтә. Минемчә, алырга ярый. Кикриге дә матур, канатлары да каурый моның. Сандугач каршы төшә. Өйрәнә алырмы ул былбыллар моңын? Ябалак бу сүзләрне алмый колагына, шыма гына Титибикәгә сорау бирә. Әтиең кем? Фамилиясе ничек? Голландский, ди Титибикә. Һәм шул җитә. Тәк ди ябалак, эшне хәл ителгәнгә санап. Голландский ни җитте кош түгел. Аның кызы менә дигән былбыл. Укырга алмау килешкән эш түгел. Бу мәсьәләнең морален әйтерсезгә былбыл малае. Ул конкурстан үтмәгән. Бер балы җитмәгән.